Әлбәттә, теге мына башкорт телен яраткан, үзен башкорт санаган кешеләргә тәкъдим итәргә уйлайм. Башкорт халык иҗатының 12 томын укырга. Чөнки монда мына безнең бөтә тел байлыгы шунда йыелган. 12 том мына сыкты, ул 70 елларда сыга башлаган, 2нче елларда бетте. Шуннан хәзер мына сыга башланы, уның зуррак тулыландырылган варианты 35 томда булсак, уның 15 томы сыкты. Мына күп кешеләр битендә калада яшәгән балалары теге урысча башлай. Мына улар балаларын башкортча өйрәтү өчен уларга бик тә мөһим мына шу башкорт халык иҗатын өйрәнергә. Монда мына балалар өчен иң тәүдә әкиятләр. Әкиятләр улар беренче 6 том. Уны мутлак балаларга укырга кирәк. Мына мин үзем балаларыма улар урыс арасында яшәде. Яздырып бирдем дә, катыным укып яздырдылар. Балалар башка югырып кайталар да, без борын-борын тыңлайбыз. Икенче утыра торганнар. Телде һәйбәт беләләр. Шуга мына әйткем килә, балаларга ошо әкиятләрне табып укырга кирәк. Мутлак башкортча кылыктырырга. Шуннан уның беренче томы, 3 томы эпослар. Унда мына кирәк. Монда Урал батыр, Акбулат, Илүкәй Мурадов һәм башка эпослар мына монда бар. Монда мына телебезнең байлыгы, моның теге мына логикаһын, телнең логикаһы, һәр телдең үзенең логикаһы була. Шуны аңлар өчен теге мына шуларны укырга кирәк дип уйлыйм. Шуңа әйтемдәр, мәкаләләр. Улар бит телдә кирәк. Телде байыта, уны укып барһаң, шуңа юмактар итендә мына теге балаларга бик тә кирәк. Чөнки математик яктан теге башты эшләтә бит инде ул. Төрле уйларга мәҗбүр итә дигәндәй. Шуңа юмактарларны куратырга битердем. Бу башкорт халык иҗаты шул 72нче елда беренче томысыга. Мен ул вакытта армиядә белмәйдем. Армиядән кайтып, Өфөгә килгәч күреп калдым да атып алдым беренче томны. Шуннан монда язылган, сыга башлай дип, серия бар дип. Шуннан ия башланып, шул 12 томда иеп, һәр вакыт эзләп табып алып бардым инде. Уны бу 50нче елларда, ничектер мына 50нче елларда, 45нче елда КПССның Үзәк комитетында Башкортстанда идеологик эштен турушы дигән карар кабул итә. Монда башкортларны милләтчелеккә гаепләйләр, монда бер ялда татарларны гаепләйләр бит инде. Монда бигрәк тәләгә эпосларга, боргылты теге мактайлар дип, феодализмды мактайлар, атка тарталар дип халыкты. Шуннан һуң эпосларны өйрәнү бер тукталып карап тора. Күлпәнәгә дигәндәй, дөрес әйткәндә ул өйрәнмәй тә була. Шуңа Мәскәүдә беренче галим әйтеп ускандыра бит инде башкортларга эпос бөтенләй юк дип. Шуңа безнекеләр бөтенләй теге бик сәмәләрендә. Шуннан мына Керемергә әйтергә кирәк, кыюлык белән, кыюлык итеп, башкорт эпосларын өйрәнеп, докторлык яклай 60 елларда. Шуннан ярап кына боз кулгала дигәндәй, тарих тел әдәбият институты, университеттың башкорт филология факультеты эпослар башкорт фольклорын өйрәнүгә күп көч сала. Монда мына институтта директор Әхмәв Харисов, шул Керемергән, Әхмәт агай Сөләйманов, шуннан университетта Марат агай Минһаҗетдинов һәм башкалар, Мөхтәр агай Сагитов, ул көчле эпосовед була. Шуннан Евслар, тагын Фәнүзә апай Надрышина бик күп көч сала. Мына улар күмәкләп, ошо башкорт халык иҗатының 12 томын сыгарга бик күп көч салалар. Һәм шуны сыгаралар дигәндәй. Улар шул серия өчен улар Салават Юлаев премиясына лайык булалар дигәндәй. Улар сапта лайык кешеләр. Шуга әле менә безнең 35 том сыга дип. 35 томнан да хәтта күбрәк архивта ул бик күп. Мына әйтергә кирәк, төрки халкы фольклорга бик бай ул. Улар арасында мына иң бай дип әйтермен мин башкортлар. Чөнки мына бер төрки халкында да космогоник характердагы эпослар юк. Ул бездә генә бар. Ягъни ничек дөнья барлыкка дигән хорауга, теге башка төрки халыкларында ул нинди ярсаклары бар уларда, теге мифлардан. Бездә юк мына зур эпос урабатырга, зур эпос тудырган, ошол эпоста ничек дөнья барлыкка дигән, кем уны яһаган, нименән яһаган, ничек итеп, касан, ни өчен яһаган дигән теге хорауга теге җавап эзләп эпос тудырган халык юк. Гомумән төрки халыкларның эпосларында ундай проблема юк. Уларда ул хуңгы дәвер генә. Дәүләтчелек һәм хугыш. Бер дәүләт икенче, бер хан менән икенче ханның хугышы турында. Герой характерлы эпослар. Безнең менә башкортта иң борынгы дәвердә яктырта ул эпосларда. Фольклор һәр вакыт тарихты сагылдыра. Тарихи
үсіш кимәлді сақылдыра. Онан, әгер де мына соның сәбебін аңлатырға тіләһәк, бір археолог Плетнева болды, мәрхүмәйін. Ол бүта дүнияға белгілі археолог енді, ол түркі халықтарының малысы түркі халықтары үйренайын. Ол мына Хикам бірінші Москва жазған кітапта айтып кете. Башқұрттардың мәдениетінің тұтырықтылығын һәм өздерін мына сол хақлап алып қалуының сәбебі дей, олардың осы Уралда бик бұрындық дәуірде формаласып дей, осынан бір қайдаға бүтін кетмеулерінен дей. Әлбетте біздің халықтың ярсықлары кеткен Уралдан дей. Олар жоғалғандар. Төп массы, халықтың массы осы Уралда формаласқан һәм осында қалған әр вақыт. Ниндейдер ярсықлары дәрттілер әкмет етірген, неме ғыш алмағанмын, несілей себептен қайлар яланып кеткен. Мәмлүк дәуірінде, мәселен, 10-шы, 11-шы, 12-шы уақытларда башқұрттар бик көп яланып, башқұрт жігітлері Египетке баралар, Египеттен Испанияға баралар, яланып, осы өрілер. Ол туралы мына тарихи фактлар бар, олар үйренілген, Мәскеу ғалымдары тарафынан. Тек біздің тарихшыларға жаптар оны иқтибар етмей. Мен дөз етіргерек, эпостарды төптен үйренген кітар yok ол. Олар бізде филологтар үйренемі. Филологтар үйренемі сюжет һәм мотив деге. Көпшілік осырақта сол эпостың нейінтігі. Мәселен, Урал батырды алғап, филологтар үйренемі. Урал сонда барған, Урабында барған. Урал тігерге. Оның себебі не үшін Урал сонда барған, мәселен. Яки не үшін Урал осы істі қылған. Оны бізде үйренушілер жоқ ол. Семантика, семасиология деген фән бетінде. Оларды бізде үйренушілер жоқ. Мәселен, археолог Котов, тарихшы, ол Урал батырдың тарихи мифологик негіздері деген кітап жазды. Әмма онда шулық мына Керей-Мергендің канвасында давам ете. Яғни хүйләп беру, эпостың істелеген. Оның тарихи негіздерін, һәм оны салған тарихи вақиғаларды, оның идея, эстетик істелеген олында асмай. Мына Лариса Хатовна Ямаева, тарихшы, тарих фәндері докторы, оның Урал батыр бойынша бик матур мақала бар. Урал батырдың тарихи негіздері деген. Онда мына әр бір әсер бетті неде бір дәуірде формалаша осылай. Мәселен, мына өзіміздің күндерге айтканда, Бүйік Ватан соғысы бүті ыстық халықтарында бик көп әсерлерді оларға. Сол халықтың рухын көтере алды, біз еңдік деген. Соңғы мына бұрында солай болған. Әдем бала әр уақыт әдем бала болып қалайтылды. Соға Урал батырда бик бұрынғы дәуірде башқұрттың ата-бабаларының қылған ішлері тұрғанда көз бара. Эпосоветлар, дүнияға білдер эпосоветлар айтты. Эпос ол тек герой өткені бұға халықтарына болады. Әгер де ол болмай екен, олда эпосты алмайды. Чүнки сол герой өткенді халық өзінің аңлаша өткері, соны халыққа еткіргейлі. Мұна бір деңдей істер қылдық бет деп. Мұна бір деңдей батырлықтар, қахармандықтар қылдық деп, соны деңдей уақыт өткәз, сол мұна істен Найлағай бекмат етмәксі, істер құрт несәйті, айтатырғайны. Сол құртты бермейді тыңғылықты, соны хүйлерге мәзбүр еді деп. Соға нендей еліп алып, хүйлегендер бетінде. Сол айтып, бәріп құна эпостуға. Урал батырда ол біздің башқұрттың басыланғысы деп етірге ола. Несі кейті ол башқұрт Уралды үлестірген, елестірген, Уралдың түрлі, ябайт еткенде, тешікті шығына әр бір дегені тасына текілім, ол беті легенда тоғдырған. Соны Урал батырда әйтілі, мұна бір үлестірген, осы жердің құжағы бет. Урал батырда бара, ол біздің ерға текіліп тоғған. Салауат Ғалиев yazıp çıktı, o 4000 yıl deyip. Ama onda 4000 yıl değil, onda kupka, bana nemeler var, ondan Hungarap dövrdekiler var, 4000 yılı köyle varında. Mesela bana benim özüm tekşirgende, onda eposta bir ne var, yol var. Azraka, bütünde divlerde Kuttavuna iya. Kuttavul, Dunya tavu var. Burun halklarda mifologiya davul var. Urusakila Miravay garatiler. Bundan 12.000 yıldan aşırarak, 12.600 yıl aylık, sol Kuttavul diye edilen, bu Timir Kalık yönduzu var kadir. Asıl Timir Kalık yönduzunun Kuttavul şunun usu bula, Timir Kalık. Sol 12.600 yıllık yılı ilgilerinde, kuş yolu şunun aşağı ötken bula. Kuş yolunda divler
урлашкан булган. Мына шул Урал-Батырда хакланып калган. Эпос өйрөнгөн, мифология өйрөнгөн галимдер әйтә. Мифлар туа башлай ди палеолитта. Шул палеолит дәвре бул. Ягъни Урал-Батырда 12600 ел элек булган вакыйгалар хакланып калган. Халыктын хәтерендә. Ошо бурын-бурындан шунда яшәгән, күчмәгән халык, килеп торган ул халык, шунда урлашып торган, ярап кына һәнгән һәм башка ярап кына формасы. Ул халык һәрвакыт үзгәреп тора. Шуңа үзгәреп тора мына теге шунда бит яшәйдә теге без төрки телле халык. Уналда яшәйләр сармат, скифлар сак дип әйтәләр. Улар Ирандар сак дигән, греклар скиф дигән бит инде. Мына ошо Уралда яшәгәннәр. Мына алып карасак, уларның яшәгән ерен һәм башка халык башка төрле. Шул территория устап килә. Теге фәндә этнографиялар бар. Урсәткәндә мишәйши ландшафт. Ягъни башка әйткәндә, теге туендырган, хыендырган, яклagан территория. Башка территорияга шуга туры сатап килә. Шул территорияда теге саклар, сарматлар яшәгән. Шундый гундар, улар сарматлар Иран телле булган, көнчыгыш Иран телле. Хәзер ул телдә һөйләшмәйләр. Уларның күп нәмәһе безнең телебездә хакланган. Уларның мифологик карашлары бездә хакланган. Мына галимдар Осетиндар ашайрарга маташауны. Осетиндар улар Кавказ халкы. Улар Иран астырган халык. Теле үзгәргән Иран телендә. Без тамыры шул көнчыгыш Иран телле булган. Төркиләшкән халык ялып кына. Төркиләр килеп, ялап кына түгәргән. Әмма үзебезнең рухи дөньяны хаклап калганбыз. Борынгы ошо Уралда формалашкас. Теге шуга мына безнең фольклорда шул бүтәнә сагыла тарихи үткәннәр. Без ялап кына теге өстәләр киләләр. Ниндәй бер дәвр итте мәл ул юката. Булдык формасы бүтә. Уралдың сәяхәте. Мин үзем Уралдың истәлеген өйрәнәтеләм. Теге мин үзем белем буенча юрист бит инде. Теге уканда. Шул миңа бүләк иттеләр дә студентчакта Урал-Батырда. Ул хәтта белмәделәр, мин язмышка нидә зур роль уйнаган. Мин дә аңламам, миңа бүләк итте бер курсташым. Мона һиңа бер китап бүләк итә бәле. Башкорттың борынгы тарихы дип. Мин укыган, мин бер аңламадым дип. Бәлки һин аңларсың. Шуннан мин дә укып киттем дә, менә инде дә әсәрдән һәрвакыт теле кызыксындыра. Урал-Батырның теле шундай бай, исем китте. Без бөтенләй яры теле өйрәнәбез. Мен көндә укыйм инде мона. Теге Kur'an okuyan yok, ben günde Ural-Batır'da okuyayım. Eğer bu şahat bulha, üstlerimde yata, alam da okuyayım da, bulup yatalım da, karavat da okuyup yatalım. İsim getirip okuyayım. Sonra anılar gile başlanı. Onda bir urun var, bir yol. Dünyada bir yıl varım bilen ben Ural-Batır'da, Hımayga. Hımayga olsalar da. Birinde ödüm toldum. İkavun barıp kurdum. Elden ikavun kurga gitip varam ben elde. Sonra niye kılıp gitti? Bizim tarihçiler yalayın bitinde Kuzeyev, başkalar, başkutlar kilgen Ural'a dip. Kayandır, edir formala. Sonra men de olarak tarih bilmez. Ulayım da kilgenler, Türkler Altay'da yaşayan tip etraf bitinde, Kuzeyev de Altay bitinde. Biz bütün hele Altay'dan geldi başkuttu. Sonra men ulayım yarar. Demek Ural Altay'da doğan tip. Altay'a dipte koydum da, iki Türk'ten Ural'a koydum. Sonra iki sol hızı kızdım da, İdley başlarım tağın üsevhin. Gayet 90 iken bul tip. Vaktiyen onda bütünlüğü ikincisi meğene. Şu an buna yolun elektriği olarak bizim Altay degende biz dür tanımayız. O Başkurt usunda formalışkan, Altay'a tügül. Türkiye devleti Altay'a bulgan. Ama onlar ikincisi bütünlüğü. Onlar yeşirek. Biz burun kurak. Altay Türkiye kanattı Altay'da bu Altay degende de o kadirge Resey Altay tügül. O kadirge Mongoliyalık Altay. O bütün ikinci Altay. Hem bizde buna bizim folkloristler deyimde, filologlar, onlar tarihte bir iktibar etmeyler. Belki onlar gerekmeydi bileler. Tarihçiler folklor bilmeyler, filolog bilmeyler. Halkılıp sığa bizim dilsiler, biz Altay diler de Altay bilen beyle pataşılar. Altay'da yok. Min de şolay öyle gaynim. Sondan Ural-Batır'da ediley başlağaz, sokunup, anlar atılabindi. Gülüp sıktı, Ural-Batır'ın seyahati ol birinde halktın Altay'dan seyahati değil. Kuyaştın marşrutu. Ural bana
bir yıl içinde Kuyas'ın marşrutunu kapatlay. Tevde dünyada bir mele yok. Huguna. Yen birden yen bir kete ben arkayla. Biz onu kadar kişi formanında şey. Çünkü burunlar tige bular anlamayanlar. Kıtayda var in yan diyen düşünse. Tevbe inde bir neme in hem yan boğan. Çünkü yen birden yen bir kete diyenlere bunda biz hazırki dilbizde yen ul duşa boğa. Bizimkiler tercüme eden duşu davşı tip. Yen hüzünün tamırı barıp tosa burungu arılarga. Uların dilinde yen, yanu anlata то, что дает росток, то, что дает начало всему. Yani Türkçe yen birde hem yemike başlangıç diyen мәгәнәдә. Tüp başlangıç. Şundan ular tövde ruhi ne gitinde? Теге buna filosofiyalar var. Теге что первичное? Дух и или материя. Башкұрттың мына бұрынғы аталары бойынша тәбә барқайған теге рух тәбә бірінші орында. Шунан тән maddi dünya. Yani Ural менен Шульянга теге урысыканда материализация происходит. А духовно материальный. Келипсига Урал менен Шульган тәү кишләр. Тәүге менә улар да кишләр түгел, улар Аллах ролында. Теге ошо дөньяны барка китерүсе. Урал барка китерә бөтә ыңгай неде? Ошо Урал башкорт яшәгән Уралдын башкорттың илен Уралды, Урал тауларын һәм материалын башкортка яшәрлек хәлгә китерә. Ул менә Куяштың юлын кабатлай. Теге интода шул Куяш тәдә бер мәл юк битендә. Ул Катил илендә бара. Катил ул төнҗакты хынландыра, чөнки үлем менән бәйле унда. Шуннан Зәркум менән осраша, ул көнчыгыш таң аткан мәл. Шуннан Ак Йылан иленә килә, якты дөнья. Һәм шуннан күккә күтәрелә, менә уныһы дип менә теге Хумайга әйләнә. Хумай ул Куяш нуры. Bizim hudacıklarına bana küpme iş böyle karahım. Unda tarih vakalarda karahım. Bizim yarattıklarım 4-nsi, 5-nsi buatta başlana. Hem bizim İran'ın 4-nsi buatlarında o vakalar büte. Şundan da onda bir emede yok. Çünkü oraya batırdığım konstrüksiyon tip tüvel. Onda buna 4 böyle karahım 5 ne var indi. Tevde Ural tuğan, Ural'dan etken yüzü 5 yıl varan bilemedim. Şul 5 ne var? Şunun içinde. Oğa bir mevzu tip de olmayı. Kem tip de olmayı. O tip tüvel, şu Kuyaş niyeti gibi. Ural bana, Kur'an'da bana, Müslümanlar da Allah bitinde, dünyanın tuğdura. O bitinde, şu bir andasında dünyanın tuğdurup, sonra yaltır yaltıra. Şunu bana Ural batır, bir yıl içinde Başkurt'a, şu dünyanın Başkurt dünyanın tuğdura, Ural tavların, şunda özünün tokumunu uğraştıra, yani Başkurt'ta. Ural batırda Başkurt diyen hüz yok. Onda tege, ol Urusakada Patazülü var ise oldu. Bulaydan nasıl indi? Başkurt biten kim bula mümkün diyen bu. Suğa ol Başkurt tip atamayla. Başkurt tip özünün hatta 20 boğattın başına tikilim, Ural balları tip özünün. Biz Ural ile Ural balları tip. Yani özün Başkurt'un anlayı, mesela hatta Ural tokumanan tip. Ural batır tokumanan. Bizim faktörde şu kızıl ne olup, yol olup her vakit bizge Başkurt faktörde kurup duralım. Şuğa mına Ural bir yıl içinde barqa keltire Başkurtqa oңайлы yaşaw üçün dünya hem şol wagtda ahlaki normalar göre. Kişilik bulat iş. Kişi bulur deyip, ulu deyte kişi bolan atı kız deyip. Onu biz zaten Uruslarımız tercüme etkenler bu loşit buyut imet var ekan. O da at degende o isim. Burungu Türkiye dilinde o isim bola. Mana көп Türkler elden kuruşkanda adın diler. Şu an metem anlagas isimde etem bitinde. Köpçülük onu işte öyle bizde bana unutulan biz ellettiler. Ataklı tübeteler bitinde. Ata degende mesela ata Başkurt degen, Türk Başkurt degen mana Türklerde mana şu ata Türk dip. Onu biz anlamayınca Türk'ün ata diler. O Türk'ün ata tübel. Tüp Türk degen mana. Ata baba degende o bizim tüp babalarımız degen mana. То есть Urusakanda наши предки. Onda hazır buna bu tap dildi bilme orkanda ayta başlananlar atay babaylar deyip. Bende atay babay tübel. Ata babalar. Yani tüp bizim babalarımız. Oşundan çıkan. Ural batır tübura bizge. Oşu dünyanı Ural'dı. Şunda Başkurt'un
Урал тұқымы ұрласайынды. Оның ұландары Яйық, Нүгіш, Идел, һәм Ағаға Шүлгендің ұлы хақ бар, бұлардан басан китабетінде. Башқұртлар, Шүлген бар қағитіна, тегі дүнияның иәхі болып саға. Бұл тегі дүнияны Шүлгенді, жерді ғумен батырып бісеп кетінде, сол Шүлген мәміриян десеп, судайын китабетінде, суда қаса. Мәмірия ол мифологияла тегі дүниямен тошыққан. Яғни Шүлген біздің мұна Түркі халықтарында ол башқұрт бірден бір мәшғул халық, өзіне сол Құран көк, еврейлердің Тора, Библия көк, әсер тудырған халық. Бүтен жоқ ондай. Дүнияда ондай эпос тудырған халықта бір есебіне. Шуға біз ата-бабаларымыздан ғұрлана аламыз.